кабаттан шушы мәдәният йортыбызда каршы алуыбызга бик шат. Сез безнең иң күркәм, иң көчле кешеләребез. Без сезнең белән горурланабыз. Алга таба тагын сау сәламәт булып, үз-үзегезне кулда тотып, тагы да көчлерәк булып безне арада булуыгызны теләп калабыз. Бүгенге безнең менә шушы оештыру мәсьәләсендә безнең Мәгъсүмҗан Равилович бик зур спонсорлык күрсәтте һәм үзенең сәламнәрен сезгә җиткерде. Ул бүгенге көндә ялга, ялда. Мин сезгә шушы бәйрәмдә матур итеп катнашып, аралашып, җырлап, биеп утыруыгызны теләп, менә мәдәният хезмәткәрләренә, пешекче апаларга алдан ук кемнәргә бу өстәлне әзерләгән, көчләре кергән, аларга зур рәхмәтемне белдереп, сезгә матур, күңелле бәйрәм теләп калам. Барыгызны тагын шушы бәйрәм белән чын күңелдән Ямал авылы җирлеге исеменнән котлыйм.